Bizim Tataristanımızda endi bek motor saylovlar uzdu. Prezidentimizni sayladık hem oradagi deputatlarını. Менә мен авылда яшим. Әгерҗе авылында endi бик оешкан төстә bütün şartlarını getirip köpçülük халык сайлауларга килде. Килә алмаганнар инде. Мобиль группалар килде. Менә минем күршемдә 88 яшьлек Рухия апа аңа инде килеп сайладылар. Аның да күңеле булды менә шайтырып. Bu saylılar bik tırışıp, bik әйбәт әзерләнеп үтте. Һәм инде менә теге 3 көн булуы да уңай, чөнки һәрбер кешенең бит инде үзенең мәшәкате бар, кемдер бара туганнарына, кемдер бәрәңге ала, кемдер командировкада була. Шулай булгачтан, менә бу тәҗрибәне киләчәктә дә тормышны тагы дәвам итәргә кирәк дигән фикердә калдым мен үзем инде күзәтеп авылда. Менә авыл җирлегендә чыннан да бердәм тавыш бирәләр, чөнки соңгы вакытларда авылларга игътибарыбыз бик зур. Менә инде хөкүмәт тә күп көч куа авылларда кешеләргә эшләр булсын өчен, авылларда яшәү шартлары матур булсын өчен барысы да эшләнә дияргә була. Тырышып эшләгән кешегә бүген авылда яшәүе үзе бер оҗмах дияргә була, чөнки авылда хәзер газы да бар, уты да бар, җире дә бар, магазиннары да бар, гөрләп мәдәни учакларда эшләп тора һәм балалар бакчалары да бар. Шартлар бөтенесе дә бар. Аллага шөкер, матур итеп яшәргә кирәк.